Быйылгы чакырылышта солдат хезмәтенә 1994-2003 елларда туган егетләр алыначак. Бүгенге көндә районыбызның 65 егете Мәскәү өлкәсе, Самара, Оренбург, Омск, Санкт-Петербург шәһәрләрендәге хәрби частьларда ватан алдындагы изге бурычын үти. Бер егет контракт нигезендә хезмәт үтә. Сегодня в Мистрюмову пригласили мы более 15 человек на призывную комиссию. Ребята проходят сейчас призывную комиссию. В сравнении с осенним призывом и весенним сейчас призывом, конечно, качество лучше, чем осенний призыв. И по состоянию здоровья, и ребята и бодрые. Язгы чакырылышта 22 егет хәрби хезмәткә алыныр дип көтелә. 11 егет контракт буенча хезмәт итәчәк. Килешүдә хәрби хезмәт срогын 2-3 елга билгеләргә була. Контракт буенча хезмәт итүчеләрнең айлык хезмәт хакы 20 мең сумнан 70 мең сумга кадәр. Миңа 20 яшь, Муслим районыннан армиядә һәрбер кеше хезмәт итәргә тиеш. Казанда укыйм, укып бетергәч барырга иде армиягә. Миңа 19 яшь, мин Пскореш авылыннан, Муслим районыннан. Минем уйлауымча, һәрбер ир егет армия сафларына булып кайтырга тиеш. Ул хезмәт инде егет ягыннан зур өлеш үзенең тормышында. Быел инде улыбызга 18 яшь тула. Инде армия хезмәте турында инде уйлый, фикерли башлады инде үзе дә. Мин инде уйлыйм, хәзер инде армияга бармаган бер егет тә юк. Хәрби частьләргә беренче зату 20 апрельдән соң булачак. Бу көнне Муслим районыннан 3 егет армиягә китәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе.